Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ Тәгалә безгә тормышыбызга бәрәкәт биреп, шушы көннәребезгә бәрәкәт биреп, иманнарыбызны яңадан куәтләсә иде һәм безгә шушы Аллаһ Раббыбыз турында сөйләргә хәерле тел ачкычлары биреп, хәерле зиһеннәр насыйп әйләсә иде. Бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә, шуңар әзерләнгән идем. Бүген Аллаһ турында сөйләргә беренче исеме Аллаһ, вакыт калса, Ар-Рабб, Рабб исеменә тукталасым килгән иде. Иң беренче әйтәсем килә, Кеше фитрый иманы белән ул бөек затны таный ала. Ләкин кайбер исламны белмәгән кешеләр ниндидер бөек көч, ниндидер бер нәрсә идара итә һәм авыр чагында шуңар мөрәҗәгать итәм дип әйтәләр. Бөек көч бар, ләкин аны Аллаһ үзен танытты безгә. Ул зат Аллаһ. Ягъни менә бу без бөтен нәрсә бу менә хәзерге вселенныйлар, галактикалар, ягъни бөтен галәмнәр барысы дагын Аллаһның бер мәхлукаты. Ягъни бар иткән әйберләр болар, барысы дагын. Менә шушыларны бар итүче ул Аллаһ. Ягъни ул бөек зат. Аллаһ ул бөек зат. Аллаһ исеме нәрсә аңлата, аның турында сөйләрмен. Ләкин менә без шушы исемнәр турында әйткәндә, аны узган тапшыруда дагын әйттем. Аллаһ турында без исемнәрне фәкать Аллаһ Тәгалә Коръәндә үзен атаган икән, шулай итеп атый алабыз. Пәйгамбәребез үзенең хәдисләрендә атаган икән, мисал өчен, инналлаһа җәмил юхиббул җәмәл. Аллаһ ул матур, җәмил, матурлыкны ярата дип пәйгамбәребез Аллаһ турында әйтте. Инналлаһа шафи, ягъни Аллаһ шифа бирүче, дәвалаучы дип пәйгамбәребез аны атады. Бу турында Мәрҗани хәзрәтләре Баркул Вамид исемле китабында, әле ул китап э, кызганычка каршы тәрҗемә ителмәгән, хезмәт ителмәгән, ул иске басмада гына, шунда зикр итә шушы мәсьәләне. Һәм әйтә, Валиллахил әсмаул хусна, Аллаһның күркәм исемнәре һәм шулар белән генә Аллаһка мөрәҗәгать итегез. Һәм ул әйтә, без үзебездән Аллаһка төрле исемнәр атый алмыйбыз ди. Мәсәлән, бик акыл заты дип Аллаһны атый алмыйбыз. Аллаһ ничек үзен атады, мәсәлән, Әс-Сәлам, Әл-Муъмин, Әл-Муһәймин, Әл-Азиз, Әл-Җәббар, шулай Ар-Рахман, Ар-Рахим дип атый алабыз. Менә монда халыкта таралган күп исемнәр татар халкы, мәсәлән, мөрәҗәгать итә, Я Ходаем, Я Тәңрем дип тәген кайбер өлешләрдә килә. Шуның турында Мәрҗани хәзрәтләре әйтә, Ходай һәм Тәңре Аллаһ исемнәре түгел ди. Һәм аны Аллаһ исемнәренә кертергә ярамый ди. Ләкин Аның мәгънәсе, мәсәлән, Фәхретдин ар-Рази үзенең тәфсирендә Ходайның мәгънәсе ул фарси сүзе. Ул ваҗибул вуҗуд мәгънәсен бирә дип әйтә. Ягъни үзеннән бар булган зат. Үз-үзеннән бар булган затны аңлата. Ягъни бу Аллаһ Ходай Аллаһның исеме түгел, ул Аллаһ турында бер хәбәр итү. Ягъни үзеннән үзе бар булган зат дигән мәгънә бирә. Шуңа күрә галимнәр әйттеләр, Аллаһка мөрәҗәгать иткәндә Аллаһ турында хәбәр итү бар. Менә мәсәлән, Аллаһ Тәгалә ул ясаучы, ул бөтен нәрсәне бар итүче, ул белүче, Аллаһ турында хәбәр итәсен. Ягъни үзеннән үзе бар булган зат дип Аллаһ турында хәбәр итәсен. Бар Аллаһның сыйфатлары, Аллаһ ишетүче, күрүче, вак әйберләрне белүче, мәсәлән, Ар-Ракыйб мисалы өченме, аның сыйфатлары, шулай ук аның исемнәре бар. Мәсәлән, Ар-Рахман, Ар-Рахим, Әл-Малик, Аллаһның исемнәре. Һәм менә бу Аллаһ турында хәбәр итү ул киңрәк. Кешегә аңлашылсын өчен шушы сүзләрне куллансам була. Мәсәлән, кеше фарси телендә Аллаһ турында белмәгән кешеләр, гарәпчә белмәгән кешеләргә шушы Ходай сүзе кергән. Һәм кайбер безнең инде галимнәребез Абу Ханифа хәзрәтләренең хезмәтләрендә, Габдулла ибн Мубаракның хезмәтләрендә Ходай сүзе очрый. Шуңа күрә бу сүзне без асылда Аллаһка исем рәвешендә кулланырга тиеш түгел. Ләкин Аллаһ турында хәбәр иткәндә Ул кулланырга ярый, ләкин, әйткәнемчә, Аллаһка мөрәҗәгать иткәндә, матур исемнәр белән Аллаһ Тәгалә әйтә, Вәлилләһил әсмаул хусна. Аллаһның матур исемнәре бар, фәдгуху биһа. Шулар белән сорагыз, ди. Шуңа күрә инде без сораганда, Я Раббым, Я Рахман, Я Рахим дип матур исемнәр белән Аллаһка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ә Тәңре сүзе ул төрки сүз. Һәм аны безнең борынгы ислам дине килгәнче кулланганнар бөек затка. Шуңа күрә Мәрҗани хәзрәтләре аны әйтә, фәкать шул аңлату мәгънәсендә кулланылса дагын ярый ди, ләкин асылда ул сүз инде бездә ха кулланышта юк диярлек. Шуңа күрә шушы тапшыруларыбыз, Алла бирсә, шушы Аллаһ Раббыбызның исемнәрен аңлатабыз. Һәм шушы исемнәрне белеп, шуның белән гамәл кылу. Яңадан бу әйләнеп кайта пәйгамбәребезнең хәдисенә, Аллаһның 99 исеме бар, кем шуларны саный яки җыя, шул җәннәткә керә ди. Ягъни һәрбер мусульман кеше җәннәткә керергә тели. Ягъни һәрбер мусульман кеше, мәсәлән, Коръән укып барганда игътибар итик. Алла бирсә без туктаячакбыз. Иң беренче исемнәр. Фатиха сүрәсен Аллаһ Тәгалә башлады. Әлхәмду лилләһи раббил галәмин дип башлады. Иң беренче әлхәмду лилләһ, ягъни Аллаһ сүзе. Рабб әл-галәмин, галәмнәрнең Раббысы дип әйтте. Аннары Ар-Рахман Ар-Рахим. Инде монда дүрт исем кулланыла. Ике аятта гына дүрт исем Аллаһ Тәгалә кулланды. Ягъни шулай иттереп кеше Коръәннән Аллаһның исемнәрен таба ала. Һәм менә без шушылар турында без Алла бирсә сөйләячәкбез. Аларны табу һәм җыю 99-га хәтлек тутыра аласың икән, әлхәмдүлилләһ. Менә шушыларны бу Аллаһның исеме дип тутыра аласың икән, һәм инде икенче кала гамәл аны аңлау. Аллаһ мәгънәсен аңлау, Рабб мәгънәсен аңлау, Ар-Рахман, Ар-Рахим нинди мәгънә бирә, шуларны аңлау кала. Аннары шулар белән гамәл кылу. Аллаһ Раббыңны таныдын, әй Раббым, Раббул галәмин, бөтен галәмнәр Раббысы таныдын, нәрсә таләп итә синнән? Аллаһ бөтен галәмнәр Раббысы булгач, син дәген анын колы булгач, синнән нәрсә таләп ителә? Анын турында иншалла киңрәк сөйләрмен. Шушы гамәл кылу кала. Һәм иншалла, әгәр дә кеше шуларны үтәсә, Аллаһ вәгъдә итә, иншалла ул кеше җәннәт әһеле булыр дип әйтә. Тагы бер әйбергә тукталасым килә, менә бу Аллаһ Раббыбыз үзен матур исемнәр белән атады. Һәм теләде бөтен бар булган әйберне бар итәргә. Менә хәзерге бар булган әйберләрне бар итәргә теләде. Каләмгә әйтте, яз диде. Нәрсә языйм дигәч, кыямәткә хәтлек нәрсә була, барсын да яз дип әйтте. Язды. Аллаһы Тәгалә күкләрне, җирне, бөтен шушында булган планеталар, галактика, бөтенесендәген Аллаһы Тәгалә бар итте. Һәм безгә шушы җирдә яшәр өчен бөтен мөмкинлекләр тудырды. Безгә хайваннарны, үсемлекләрне һәм башка әйберләрне бар итте Аллаһ Раббыбыз. Һәм бу барсы дагын Аллаһ бар иткән әйберләр. Ул вакытта да Аллаһның исемнәре дәген бар иде. Ар-Рахман ул, Ар-Рахим, Әл-Мәлик, Әл-Куддус, бөтен исемнәргә ия булган бөек зат ул. Аллаһның бөтен исемнәре дәген иң матур исемнәр. Менә без исемнәренә тукталсак, иң матур, иң күркәм мәгънәле исемнәр алар. Һәм алар Аллаһка лаеклы. Ягъни бу нәрсәне аңлата? Аллаһ үзе турында бик күп мәгълүмат бирде безгә. Менә белегез, әй бәндәләр, белегез Раббыгыз турында. Ул менә шушындый исемнәргә лаеклы. Мәсәлән, без Алла бирсә тукталачакбыз Ар-Рахман. Ягъни рәхимле Аллаһның рәхмәтен без кара бу рәхимле зат икән. Шуңа күрә авырлык чакта син кемгә мөрәҗәгать итәсен? Ит Раббыңга. Шулай ук ул шифа бирүче Аллаһ Тәгалә, шуңар мөрәҗәгать ит. Бу исемнәр шушыннан сыйфатлар даган чыга. Ягъни шушы мөрәҗәгать итергә лаеклы зат ул Аллаһ. Ә менә без кешегә әйткәндә, кешегә әйтергә мөмкин син, аңар мәсәлән, ул Мәхмүд мәсәлән, исеме Мәхмүд, ягъни макталган. Ләкин ул булырга мөмкин бер явыз кеше, ә Аллаһ алай түгел. Менә без Аллаһ Тәгаләнең 99 исемен саныйбыз, аны аңларга тырышабыз дибез ич, әйеме? Кеше бит барыбер шушы исемнәрнең мәгънәләреннән чыгып, Аллаһ Тәгаләдә шундый сыйфатлар бар икән, Аллаһ Тәгалә шундый сыйфатларны гына сөя икән, димәк, мин дә шуларга ия булырга тиеш бит. Мин Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итер алдыннан яки мөрәҗәгать иткәндә барыннан да элек шуны белергә тиешмен, мин башта бу сыйфатларга үзем лаеклы булырга тиеш, үземне шундый юнәлештә тәрбияләргә тиеш һәм шуннан соң гына мин инде мөрәҗәгать итә алам. Менә шушы исемнәрне белү дә кешенең үз аңын ачып җибәреп, аның кальбен төзәтүгә илтә торган чара була бит инде бу. Һичшиксез. Мәсәлән, пәйгамбәребезнең хәдисе нәрсәне аңлата? Инналлаһа җәмилун юхиббул җәмал. Аллаһы Тәгалә матур, матурлыкны ярата. Назифун юхиббу назафа, мәсәлән, Аллаһ пакълыкны ярата. Ягъни күп мәгънәләр шушы әйбергә әйләнеп кайта. Ләкин монда бар шундый исемнәр, мутәкәббир, мәсәлән, тәкәбберлек. Бу инде кешегә хас әйбер түгел. Ни өчен дигәндә, тәкәббер нәрсә ул? Кемнәндер өстен булу. Ә кеше берничек тә өстен була алмый, чөнки Аллаһтан ул беркайчан да өстен була алмый. Чөнки ул ялган тәкәбберлек ул синдә. Син барыбер мохтаҗ Аллаһка. Шуңа күрә синең тәкәбберләнүең инде дөрес түгел. Шуңа күрә ул тәкәбберлек сыйфаты Аллаһка гына хас сыйфат. Аллаһ бөтен нәрсәдән дә өстен, ә адәм баласы бөтен нәрсәдән өстен була алмый. Ягъни Аллаһ барыбер ул ялганчы булып кала, үзен тәкәббер дип атаса, чөнки аның өстендә Аллаһ субхана ва тааля. Әйттек без тагы Аль-Гафу, Аллаһ гафу итүче. Син дәген кешеләрне гафу итергә өйрән. Әгәр дә син өметләнәсең икән, Аллаһ сине гафу итүне телисең икән, син дә гафу итүчән бул. Аннары Аллаһтан сора, я Раббым Аллаһ, мин гафу иттем дип. Мисал өчен пәйгамбәребезнең хәдисе, бер кеше әҗәткә бирә торган була. Һәм кешеләр әҗәтләрен кайтара алмый. Шул вакытта ул бик күп гөнаһ кыла, ләкин балаларына әйтә, мин боларны гафу иттем дип әйтә. Кайтара алмый икән, гафу итә торган була. Шушындый сыйфатка лаеклы була, ләкин хаталанучан була. Үлгәч, бу кеше бит гөнаһлар белән барды, ләкин Аллаһ моны кичерә. Ни өчен? Чөнки син кешеләрне гафу иттең. Кешеләрне кичерә белдең, Аллаһ сине дә кичерде дип әйтә. Ягъни Аллаһ аны онытмый, ул күрә. Шушы матур сыйфатларны Аллаһ Тәгалә күрә, кеше киресенчә шундый сыйфатларга ия булырга тырышырга тиешле һәм Аллаһтан ул шуңар өмет итә ала. Аннары менә бу Аллаһ Субханаһу Тәгалә турында сөйләгәндә, кешегә әйттек, кешене син атарга мөмкин исемнәр белән, төрле сыйфатлар белән атыйсың, әгәр дә ул аңар иярәнсә генә, мәсәлән, син әйтәсең, бу бик оста компьютерны белә. Кайчан белә ул аны? Эшләргә өйрәнгәч, шулай бит. Бик оста инженер, бик оста яхшы табиб. Шуны өйрәнгәч, аннары гына аңар табиб дип исем кушыла. Моның иң матур мисаллары инде пәйгамбәребез Әмин дип. Исем әйтелде аңа бит, әйеме? Аның сәхабаларының күпмесенең нинди матур исемнәре бар. Ансы аңлашылды, ләкин мин әйтәсем килә, кешедә бу исемнәр бирелә кайчан? Әгәр дә ул нәрсәнедер үзләштерсә, Аллаһта ул исемнәр бар. Аллаһ Тәгалә Ар-Рахман, Рахим, Рахимле, рәхмәт Аллаһтан килә. Ягъни аның исеме бар, ягъни әйтәсем килә, шушы исемнәргә ия булган зат шуннан мәгънәләрне имет итә алабыз. Мәсәлән, рәхмәт турында гына әйткәндә, Алла бирсә, киләсе дәресләрдә сөйләрбез Ар-Рахман Ар-Рахим турында. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтте, Пәйгамбәрбез хәдисендә килә, Аллаһ Тәгалә 100 рәхмәтне бар итте диде. Шуның берсен җиргә төшерде. 99-ын үзендә калдырды. Шушы бер төшергән рәхмәте белән адәм баласы, хайваннар бер-берсен рәхимли диде. Хәтта ана дагын баласын карый һәм башка төрле рәхимлек сыйфатлары шушы бер рәхмәт, Аллаһның рәхмәте шушы җирдә булган кеше бер-берсен рәхимли. Ә 99-ын кыямәт көненә калдырды. Ни өчен? Чөнки анда хисап кылыначак. Аллаһ ачуланачак кешеләрне рәхимләр өчен, җәннәткә кертер өчен. Ва кана бил муъминина рахима. Мөэминнәргә Аллаһ та рәхимле булды. Шушы рәхмәт өчен Аллаһ Тәгалә кыямәткә калдырды дип әйтә. Аллаһ турында сөйләгәндә, менә бу бар ителгән әйберләр, бу мәхлук. Ә бар итүче ул Аллаһ. Шуңа күрә Аллаһ үзен безгә танытты. Менә хәзер без тукталыйк, Аллаһ дип әйтәбез без. Нинди мәгънә бирә ул Аллаһ? Аллаһның мәгънәсе асылда аның әл-иләһ, гыйбадәткә лаеклы зат мәгънәсен бирә. Ягъни гыйбадәт кылына торган зат ул Аллаһ. Шуңа күрә без ла илаһа иллаллаһ дип әйтәбез. Исламның иң бөек кәлимәсе ла илаһа иллаллаһ. Аллаһтан башка иләһ юк, ягъни гыйбадәткә лаеклы зат юк. Фәкать бер Аллаһ кына гыйбадәткә лаеклы зат. Шуның өчен менә шушы Аллаһ мәгънәсе гыйбадәт кылырга лаеклы зат. Һәм бу иң бөек мәгънә бирә торган исем булып тора, ул Аллаһ. Шуңа менә һәр кеше аңларга тиешле. Бу галәмнең Раббысы, бу галәмнең хуҗасы ул Аллаһ. Иң беренче исемдә менә кешеләргә дәген танытты. Менә Фатиха сүрәсен без иң беренче Коръәнне ачканда Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин дип. Иң беренче Аллаһ үзенең исемен атады. Аннары шушы Аллаһ исеме турында галимнәр әйттеләр, ул Исмуллаһил агзам. Аңарча әйтәм, Коръәндә Аллаһ Тәгалә исемнәрен бик күп зикер итте. Кайбер галимнәр санадылар, 10 меңдән артык Аллаһның исемнәре зикер ителә. Ягъни кыскача 21 биткә 20 исем туры килә. Я Аллаһ, я Рахман, я Рахим исемнәрен Аллаһ зикер итә. Ягъни бу әз түгел, шулай бит? Ягъни үзен Аллаһ Тәгалә таныта безгә. Һәм ул аны шулай куллана. Игътибар итсәң, Коръән укыганда, мисал өчен, бик күп урыннарда бар, мәсәлән, Коръәндә шушы исемнәр урынлы килә. Хәтта кайбер гарәпләр дәген, мәсәлән, берәү укый, Хакимун Газиз дип укый. Бер бәдәви ишетә дәген, юк, дөрес, алай булырга тиеш түгел дип әйтә. Хикмәт һәм хөкем итүче Әл-Хаким, Газиз, көчле, кодрәтле дигән мәгънә бирә. Алай булырга тиеш түгел ди. И чынлап та карыйлар Коръәннән, Газизул Хаким икән ул. Тегесе Хакимун Газиз дип укыды. Дөресе Газизун Хаким. Ни өчен? Газза фә хаким. Теге гарәп аңлады, башта көчле, кодрәтле булды, аннары хөкем итүче булды дип әйтә. Ягъни һәрберсе урынлы да менә Коръәндә шушы исемнәр һәрбер аятта туры килә. Ягъни Аллаһ мәсәлән гыйлеме турында әйтә икән, унын мәсәлән хуа магакум әйнәмә кунтум, ул сезнең белән кайда гына булсагыз, ва хуал галимул хаким дип бетерә. Ягъни гыйлеме белән ул сезнең белән, сезне күреп тора ул Аллаһ Тәгалә. Шушы дәресләрдән соң Алла бирсә кеше игътибар итсә, ни өчен Аллаһ шушы исемнәрен кулланды? Аятларда килә, Аллаһның исемнәре урынлы килә. Аллаһ сездән өстенрәк. Аллаһ Тәгалә фәкыйрьлекләр турында мескеннәргә ярдәм итә, аннары әйтә, мәсәлән, гани, үзенең бай икәнен, Аллаһка мөрәҗәгать итегез. Алла бирсә мисалларын китерербез, Коръән аятларында ул бик күп. Менә хәзер әйтәсем килә Аллаһ турында. Коръәндә кулланылды 2724 тапкыр Аллаһ сүзе. Ягъни бу бик күп. Һәм менә бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер хадисендә килә, Исмуллаһил агзам. Ягъни Аллаһның бөек исеме дигән. Гади халыкта бар, аны Аллаһ Тәгалә яшергән дип тә әйтәләр. Бөек исеме, Исмул Агзам дип яшерелгән, аны кеше Коръәнне укып чыкса гына белә. Төрле фикерләр бар. Һәм аны күп галимнәр әйтә. Мәсәлән, күп тәфсир Куртуби мисал өчен бик көчле тәфсир галиме. Ул да булса Аллаһ дип әйтә. Иң бөек исем Аллаһның Аллаһ. Ни өчен? Менә аңар кайбер мисаллар китерәләр. Мәсәлән, кеше мөрәҗәгать итә Аллаһка Аллаһумма дип. Я Аллаһумма дигән сүз ул Аллаһумма Раббана мәсәлән, Аллаһумма я Аллаһ. Я Аллаһ дип мөрәҗәгать итә. Һәм менә бу Аллаһумма дип әйткәндә, ахырда мим хәрефе, мим хәрефе гарәп телендә кулланыла җыю мәгънәсендә. Хәтта Аллаһумма дип әйткәндә, Я Раббым Алла, мин син бөтен матур күркәм исемнәрем белән сиңа мөрәҗәгать итәм дигән мәгънә бирә. Аллаһумма дип әйткәндә. Аның асылы мәгънәсе я Алла. Аннары Аллаһ Раббыбыз Муса галәйһиссәлам, Муса галәйһиссәлам кыйссасын беләсез шулай бит инде. Муса галәйһиссәлам утны күрә, шул утка баргач, үзен ничек таныта? Аллаһ Тәгалә әйтә: Инни аналлаһу раббул аламин дип әйтә. Я Муса дип әйтә. Мин Аллаһ галәмнәрнең Раббысы ди. Инни аналлаһ. Аллаһ үзен Мусага танытканда, мин Аллаһ дип әйтте. Башка исемен кулланмады. Ар-Рахман, Ар-Рахим дип тә әйтмәде. Аллаһ Раббул галәмин. Бөтен галәмнәрнең Раббысы Аллаһ дип әйтте үзе турында. Шуңа күрә хәтта менә бу башка исемнәр шушы Аллаһ исеменә кушылалар. Бер кайчан дагын әйтелми Ар-Рахман, Аллаһ һәм шулай дип саналып кителми. Ләкин Аллаһ, Хуалла, аннары Әл-Мәлик, Әл-Куддус, аннары кушылып китә. Аллаһның исемнәре шушы. Ягъни Аллаһ ул үзенең бөек зат мәгънәсен бирә. Аллаһ. Бөек зат исеме Аллаһ. Шуңа күрә менә бу күп галимнәр әйтә, иң бөек исем Аллаһның Аллаһ исеме. Ул бөек мәгънә бирә. Шуңа күрә ул безнең татар халкы аны хөрмәтләде. Мәчеткә дә мәсәлән куйганда зур итеп Аллаһ дип язып куялар мәсәлән. Вәгазьдә әйттек, исемне язганда дагын берәр җиргә төшмәсен, кәгазьдә мәсәлән мәсхәрәләнмәсен, авын алып ятмасын, аны һәрвакытны хөрмәт иткәннәр, олылаганнар шушы Аллаһ исемен. Һәм башка исемнәр дә нәкъ шулай ук. Ләкин менә бу Аллаһның бөеклеген аңлата, ягъни шушы исемнең әһәмиятен аңлата. Аннары менә бу Аллаһ субхана тәгалә исемнәре турында әйткәндә, шушы пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер хадисен искә төшерәм. Бер көнне пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер кешенең дога кылганын күрде. Ул әйтте: "Аллаһумма инни әсәлүкә Әнни әшһәдү әннәкә әнтәллаһу ла илаһа илля ант. Я Раббым Аллаһ. Аллаһумма дип әйтте. Мин синнән сорыймын һәм мин шәһидлек кыламын. Ягъни синнән башка илаһ юк. Аннары Аллаһның мактап исемнәрен әйтә. Әнтә әл-әхад, ас-самад, ләм ялид ва ләм юлад ва ләм якул ләһу куфуан әхад. Ягъни Кол Хуаллаһ сүрәсендә булган сүзләрне әйтә. Ягъни син бер, син бер нәрсәгә мохтаҗ түгел, син тудырмадың, тудырылмадың һәм сиңа ошаган бер нәрсә дә юк. Пәйгамбәрбез шул кешегә әйтә: "Валлази нафси бияди", мин Аллаһ белән ант итәмен, бу кеше бөек Аллаһ исеме белән сорады дип әйтә. Ягъни менә бу доганы кулланырга кирәк. Һәм менә монда инде галимнәр Аллаһумма сүзендәген игътибар иттеләр. Аллаһумма инни әсәлүкә әнни әшһәду әннәкә әнталлаһу ла илаһа илля ант әл-әхаду ас-самад лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуан ахад дип. Башта доганы әйтте, аннары Кул Хуалла сүрәсендәге сүзләрне кулланды һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Иза ду'ия бихи аҗаб ва иза суила бихи ата". Әгәр дә шуның белән сораса, Аллаһ аңар җавап бирә дип әйтте. Һәм дога кылганда менә бу исемнәр турында әйткәндә, ул догага бәйле әйберләр. Чөнки без шушы матур исемнәрне кулланып дога кылырга тиешлебез. Чөнки Аллаһ аны кушты, матур исемнәр белән дога кылыгыз диде. Һәм менә бу исемнәрне әйткәндә иң мөһиме күңелдән әйтү инде. Аллаһумма дип, я Раббым дип, менә бу күңелдән чыксын. Күңелдән тетрәнеп чыксын шушы синең сүзләрен һәм Аллаһ Тәгалә аны ишетәдер. Тагы бер исемгә тукталам. Әгәр дә без шушы нине аңласак, Аллаһ Субхану Тәгаләнең теге бөеклеген аңласак, тагы бер тукталасым килә, менә бу Раббул Аламин. Аллаһ һәм Рабб. Аллаһ Тәгалә аны пәйгамбәребезгә иң беренче аятында әйтте. Икра бисми раббикаллази халак. Иң беренче иңгән аят Халык кылучы Раббыңның исеме белән ук дип әйтте. Раббың дип әйтте. Бу пәйгамбәрлек килгәч, иң беренче пәйгамбәребезгә килгән аят бит инде Коръәннән. Иң беренче иңгән аят шушы Аллаһ Тәгалә үзенә әйтте, Рабб дип әйтте. Һәм Фатиха сүрәсендә дәген без иң беренче укыган җөмләдә, иң беренче аятта Әлхәмдүлилләһи Раббил галәмин дип укыйбыз. Рабб. Нинди мәгънә бирә ул Рабб? Ар-Рабб. Раббым дип әйтәбез без аны. Татар халкы Я Раббым, я Раббым дип һәрвакытны мөрәҗәгать итә. Һәм бу дога кылганда иң якын менә Алла бирсә мисаллар китерәм, һәрбер пәйгамбәрләр Я Раббым дип Аллаһка мөрәҗәгать иттеләр. Ар-Рабның мәгънәсе ул да булса гарәп телендә тәрбия мәгънәсен бирә. Тәрбияче, тәрбияләүче, тәрбия кылучы. Шунда ук керә, мәсәлән, ул хуҗа, идарә итүче, шул мәгънәләр. Тереклек бирүче, шушы Ар-Раб мәгънәсен бирә. Менә уйлап карыйк әле. Ар-Раб дип әйттек безме? Ягъни Аллаһ Тәгалә безне тәрбияләүче. Без бу дөньяга тудык. Һәрбер җан иясе бу дөньяга туа икән, Аллаһ Тәгалә аңар ризыгын бирә. Аллаһ Тәгалә аңар яшәргә нәрсә кирәк бөтенесен дә бирә. Табигый туган балага, сәламәт балага анын суларга һавасын бирә, үпкәләре бар, сөтен имә ала һәм башка, һәм башка бөтен нәрсәне Аллаһ Тәгалә тудырган. Ягъни Аллаһ Тәгалә безне тәрбияли матди яктан. Мәсәлән, безгә сәламәтлек бирә, кеше шулай итеп үсә, җайлап кына тәрбияләнә, ризык үсә, үсә, үсә. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә безне тәрбияли төрле сынаулар белән. Иң беренче акыл бирде, үзен танытты, җәннәт юлын күрсәтте, җәһәннәм юлын күрсәтте. Шушыны аңлар өчен Пәйгамбәрләр җибәрде, китаплар иңдерде. Коръәндә аңлатылган бу дөнья нәрсә өчен икәнен, бу дөнья нәрсә икәнен аңлаткан, ахыргы урыныбыз нәрсә икәнен аңлаткан. Бөтенесен дә Аллаһ Тәгалә безгә бирде. Һәм ул безне көчләми. Безгә ихтыяр көче биргән, шулай бит? Намаз укырга дип көчләүче дә юк. Һәрберебез үзебез үз ихтыярыбыз белән намазга басабыз. Әгәр дә кеше гөнаһ эшләсә дә, үз ихтыяры белән барып гөнаһ эшли. Аллаһ Тәгалә безгә ихтыяр көче биргән. Ләкин шул ук вакытта Аллаһ Тәгалә кайбер бәндәләрен тәрбияләп тора ничек? Мәсәлән, кайбер кеше хаталана, бу мусульман кеше. Инде исенә төшә, эх, мин теге вакытта хата кылган идем, гөнаһ эшләгән идем, шуңар җәзасыдыр дип уйлап тагын куя. Ягъни тәрбия камчысы шикелле. Кайбер кешеләр, мәсәлән, төрле мөшкил хәлләргә төшә, проблемалары була, авыр була аңар, ләкин ахыр вакытта уйлый, кара, шул булды бит. Шуның аркасында ул кеше намазга баса яки нәрсә, күпме кешене беләбез, авырлык килгәннән соң дин тота башлый. Ягъни моңар килгән авырлык тагын Аллаһның рәхмәте була. Шул яктан караганда тагын Аллаһ Тәгалә безне һәрвакытны тәрбияләп тора. Аллаһ үзенең яраткан бәндәләрен хәтта бу дөньяда паклый. Чөнки килгән, мәсәлән, авырлыклар, бәла-казалар алар мөминне паклый. Хәтта җанын алганда, мәсәлән, без күрәбез, кайбер хәзрәтләр, галимнәр авырып үләләр. Үлем түшәгендә озак яталар, авыртып яталар. Начар авырулар белән дә генә авырталар. Ни өчен? Аллаһ аларны паклый. Ягъни бу дөньяда гөнаһларын юып бетерергә тели Аллаһ Раббыбыз. Хәтта пәйгамбәребез дә ике кеше авырткан шикелле авырткан. Шулай итеп Аллаһ Тәгалә паклый һәм аларны ул гөнаһсыз иншалла үзенә ала. Менә монда әйткәндә Рабб дигән нәрсә. Бу нәрсәне аңлата? Ягъни без һәрберебездәген Аллаһның куллары. Кайбер кеше әйтергә мөмкин, менә без хәзер шундый заманда яшибез. Камералар куялар, сине тыңлап торырга мөмкиннәр, яки карап торалар, мәсәлән, тикшерер өчен. Ә бу нәрсәне аңлата? Ә Аллаһ бит безне күреп тора. Аллаһ бит һәрбер сүзебезне ишетеп тора, һәрбер сүзебезне язып бара. Ике фәрештәбез бит яхшы һәм яман гамәлләребезне язып бара. Көн-төн эшли, ягъни бу хәзер инде кеше моңар иреште, ә Аллаһ аны бит безгә әйтте, Аллаһ моны эшли. Аннары кеше нинди генә ирешмәсен, нинди генә ачышларга яки нинди технология ягына кая гына китмәсен, ләкин ул Аллаһның коллыгыннан чыга алмый. Кайсыбыз үзебездән үлемне саклап кала ала? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фадрау ган анфусикум мауту ин кунтум садикун". Әгәр дә чынлап та дөрес әйтүчеләр булсагыз, үлми карагыз дип әйтә. Намруд белән Ибраһим галәйһиссәламның кыйссасы Бакара сүрәсендә Аллаһ Тәгалә зикр итә. Ибраһим галәйһиссәлам Аллаһ турында әйткәч, Рабби юхи ва юмит. Минем Раббым терелтүче һәм үтерүче диде. Намруд ике кешене китерде дәген, берсен үтерде, берсен исән калдырды. Менә мин дә берсен үтердем, мин дә терелтүче һәм ан ухи ва умит. Мин дә генә монысын исән калдырдым, монысын тере калдырдым ди. Шуннан соң Ибраһим галәйһиссәлам әйтә: Инна Рабби яти биш-шамси минәл машрикы, фәти бихи минәл магриб. Фабухиталлази кафар. Минем Раббым көнчыгыштан кояшны китерә һәм көнбатыштан батыра. Ә син аны китер, диде көнбатыштан. Китереп кара көнбатыштан. Тегесе телсез калды дип әйтә. Менә без хәзер әйе үзебезнең кулыбызда булган әйберләрне эшлибез, ләкин әгәр дә Аллаһ Тәгалә яңгыр бирмәсә, Аллаһ Тәгалә суны туктатса, ягъни яңгыр килмәсә, нәрсә эшли алабыз? Ерак китә алмыйбыз бит. Менә әлхәмдүлилләһ Аллаһ Тәгалә әле һәр нәрсәдә менә кечкенә генә кош кисәк суыклар бәрсә, уҗымнар үлеп бетәргә мөмкин яки нәрсә, бөтен нәрсә Аллаһ кулында, аны без бит чыгып өстенә каплап куя алмыйбыз, саклый алмыйбыз. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә яңгырын яудырмаса, менә әлхәмдүлилләһ теге көз соңга калды. Казан шәһәрендә күпме эшләр эшләнелде мисал өчен. Шулай бит инде универсиадага әзерләнергә. Аллаһ Тәгалә ярдәм итсен аларга әзерләп бетерергә, чөнки зур вакыйга көтелә. Кайбер кыенсызлыклар тудырса дагын шәһәрнең мәнфәгатенә һәм файдасына дип эшләнелә бит инде. Әлхәмдүлилләһ Аллаһ Тәгалә мәсәлән карны соңрак яудырды, ләкин шул бер ай эчендә күпме барыбер эшләрен эшләп бетерә алдылар, күпме түбәләрне яптылар ие, күпме йортларны яңарттылар. Аллаһның рәхмәте бит болар барсы дагын. Ә без бит кар яума, яңгыр яума дип тора алмыйбыз. Барсы дагын Аллаһ кулында, ягъни без ниндидер бер алга китсәк тә берәр өлештән барыбер Аллаһка мохтаҗ. Нинди генә табиб булсан, без күрәбез, шул ук йөрәк табибы йөрәк авыртуы белән үлеп китә. Наркология белән шөгыльләнә гомер буе, шул ук авыру белән үлеп китергә мөмкин. Ягъни без үзебезне үзебез саклый алмыйбыз, ягъни без барыбер Аллаһка мохтаҗ. Нинди генә алга китеш булсын, без барыбер Аллаһка мохтаҗ. Шуңа күрә менә теге кайбер кеше әйтергә мөмкин, менә без бит инде үзебез эшлибез бөтен нәрсәне. Юк, үзебез бер нәрсә эшли алмыйбыз. Аллаһ ярдәм итмәсә, Аллаһ тәүфик бирмәсә, шуңа күрә мусульман кеше менә бу Рабб дигән исемне аңласа, минем Раббым Аллаһ дип аңласа, ул белә, мин дип, аның сүзе мин, мин дигән сүзе әз булачак аны. Аллаһның ярдәме белән, Раббымның ярдәме белән, Аллаһ миңа ярдәм итте шулай эшләргә, Аллаһ миңа ярдәм итте мәчет салырга, Аллаһ миңа ярдәм итте бу эшне эшләргә дип, һәрвакытны ул Аллаһны искә ала. Чөнки әгәр дә Аллаһ аңар сәламәтлек бирмәсә, Аллаһ аңар шушы зиһеннәр бирмәсә, гыйлем бирмәсә, нәрсә эшли алыр идең син? Бер нәрсә эшли алмыйсың бит. Шуңа күрә менә бу исемне өйрәнү, ягъни Раббым дип әйтү. Ягъни нинди бөек исем Раббым. Шуңа күрә мусульман кеше Я Раббым дип мөрәҗәгать итә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм э, мәшһүр бер хадистә э, зикр итте: "Раҗулун ашхаса агбар ямудду ядайхи иля сама, я Раб, я Раб, уматгаму харам, умашрабу харам, угыззи бил харам, фа анна юстаҗабу лизалик" дигәч, бер кешене мисал итеп китерде. Ул мусафир иде. Чәчләре тузган, э, мискен хәлендә. Я Раб дип мөрәҗәгать итте. Ләкин анын ашавы харам, эчемлеге харам, киеме харам булгач, Аллаһ аңар җавап бирмәде дип әйтә. Ләкин галимнәр әйтә, бу кеше дога кабул булуның бөтен сәбәбен кылды. Ягъни ул сәфәрдә, мусафир кешенең догасы кабул була. Хәле мискен хәлдә, мискиннең хәле кабул була. Һәм я Раббым дип Аллаһка мөрәҗәгать итте. Ләкин сәбәп булды доганы кабул булмавында, анын харам ашавы, харам белән туклануы сәбәп булды. Ләкин максат нәрсәдә? Ягъни син я Раббым дип Аллаһка мөрәҗәгать итү. Һәм мисал өчен китерәсем килә, безнең атабыз Адәм, анабыз Хава хата кылдылар. Аллаһ тыйган җимешне ашадылар һәм Аллаһка алар ничек мөрәҗәгать иттеләр? Раббана заламна анфусана ва иллам тагфир лана ва тархамна ланакунанна минал хасирин. Я Раббыбыз Аллаһ. Я Раббыбыз диделәр. Без үзебезгә золымлык кылдык, үз-үзебезгә хаталандык, гөнаһ кылдык. Гөнаһыбызны кичерче. Эй, Раббыбыз, безне кичерче дип дога кылдылар. Әгәр дә кичермәсәң, мәңгелек хәсрәттә булабыз, үкенечтә булабыз дип үкенделәр һәм Аллаһ Тәгалә аларны кичерде. Шулай ук Нух алейхиссәлам, Муса алейхиссәлам, Юсуф алейхиссәламның догаларында Раббана, Раббана, Раббана һәрвакытны Аллаһ Тәгалә Коръәндә сораучыларны Раббана гфир лана. Эй Раббыбыз безне гафу ит. Эй Раббыбыз безгә шул бир, шул бир дип һәрвакытны зикр итә. Аллаһ Раббыбызның исеме дәген Коръәндә күп кабатлана. Мәсәлән, Аллаһ турында әйттек 2000 дән артык дип, ә бу Рабб исеме 900 дән артык кабатлана. 900 дән артык урында Аллаһ Тәгалә Рабб сүзен әйтә. Раббыбыз дип әйтәләр, ә әбиләр кайвакытны әйтә, я Рабби диләр. Анысы да дөрес инде, ул э, гарәпчәдән әйтәләр инде алар аны, әйме? Я Рабби, ягъни минем Раббым. Минем Раббым. Я Рабби, минем Раббым. Раббана безнең Раббыбыз. Күплек шуңа күрә, мәсәлән, имам булганда, э, син гомуми халык өчен кыласың икән, Раббана дип кылырга кирәк. Безнең Раббыбыз. Әгәр дә үзең өчен генә кыласың икән, Рабби, я Рабби дип, эй минем Раббым дип Аллаһка якын итеп э, мөрәҗәгать итәсең. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә, мәсәлән, Коръән аятларында я гыйбади дип мөрәҗәгать итә. Эй минем колларым дип мөрәҗәгать итә. Я гыйбади яратып әйтә. Һәм бу бик күп урыннарда, мәсәлән, үзенең гыйбадур рахман, рахманның коллары Аллаһ субханаху тәгалә шулай итеп мөрәҗәгать итә. Һәм менә бу Аллаһ турында сөйләгәндә, хөрмәтле дин кардәшләрем, радио тыңлаучылар, без һәр вакытны дагын Аллаһка мөрәҗәгать итәбез. Һәм әгәр дә без факирлектә булсак, һәм үзебезне факир итеп танысак, ягъни факир дигән сүз акчасыз ни сүз түгел. Әйе, бездә Аллаһ биргән мал. Кайбер кеше уйлый, менә миндә бит акчалар бар, миллионнар бар. Юк. Ул бит Аллаһныкы. Аллаһ аны сиңа бу дөньяда кулланырга бирде. Әгәр дә генә ул ала икән. Бер нәрсә эшли алмыйсың. Ә һәм кыямәт көнендә әле шуның өчен җавап бирәсе бар. Шушы миллионнар өчен җавап бирәсе бар, шушы акча өчен җавап бирәсе бар. Шуңа күрә әйтелә, иң җиңел хисап кылыначак фәкыйрь кешеләр. Чөнки алар акчалар өчен каян керде, каян чыкты, хисап җиңел. Ләкин син бу малны каян кәсеп иттең һәм кая кулландың, һәрберсе өчен җавап бирәсең бар. Һәм без моны телибезме, теләмибезме, качып булмый аннан. Качып булмый, Аллаһ Раббыбыз безне терелтәчәк һәм һәрберебездән сораячак. Шуңа күрә менә без шушы исән чагыбызда шушыны аңларга тиешлебез. Һәм чын тормыш ул ахирәттә. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә Фәҗр сүрәсендә зикер итә: "Я ләйтә каддамту ли хаяти, я ләйтәни каддамту ли хаяти". Мин тормышым өчен әзерләнгән булсам иде дип әйтә кеше. Ягъни чын тормыш ахирәттә, мәңгелек тормыш. Без бу дөньяда фәкать килдек изгелек эшләргә. Аллаһка итагать итү кешеләргә. Укыдым инде бер кыйсса, бер гарәп илендә булган бу вакыйга, бер мәхкәмәдә бер кеше елап утыра. Олы яшьтә, сакалы агарып беткән, нәрсәгә елыйсың дип сорыйлар бу кешедән. Анын елавын сәбәбе менә болай. Бу олы яшьтәге кеше әнисен карый икән. Ләкин әнисен карарга мөмкинчелеге әзрәк, керем хәле начаррак, ләкин барыбер тырыша әнисен карарга. Анын энесе килгән, әниемне мин карыйм әле ди. Ә тегесе саваплы икәнен белә, Мин карыйсы килә дип әйтә. Икенчесе әйтә, юк, мин карыйм дип әйтә. Болар бәхәскә килгәннәр хәзер. Хәтта шундый хәл булган, болар мәхкәмәгә килгәннәр. Казый хөкем итсен боларны. Казый әйткән, әниегезне китерегез, әниегез кайсыгызда тели, шунда булсын дип. Әнисе килә дәген әйтә, бер күзем белән олы улым, бер күзе белән кече улым дип әйтә. Икесенә дәген мин тигез карыйсым килә дип әйтә инде. Шуннан казый хөкем итәргә тиеш бит. Боларга күтәргәннәр бу мәсьәләне хәзер. Тикшергәннән соң хөкем итә яшьрәгенә дип. Чөнки анын керем хәле яхшырак була, яшьрәк тәген була, әнисен карарга мөмкинчелек тәген зуррак була, әниегезне кечесе карасын дип хөкем чыгара. Һәм тегесе күз яшьләре белән җылап утыра, әнине карый алмадым дип. Хикмәт нәрсәдә? Менә шушы әни. Шушы балаларын тәрбияләгән, шулай бит? Хәзерге вакытта кайбер вакытта бу әйбергә карап аптырарсың. Бу гарәп илендә булган вакыйга. Менә кайчаннан бирле әйтәсем килеп утыра, эх, бездә шушындый кешеләр күбрәк булсын иде дип. Әниләрен картлар йортына илтеп бирәләр. Карамаска яки мин ник мин генә карыйм, ник син карамыйсың дип бер-берсе белән талашалар. Судлашалар. Судлашырга да мөмкин. Ә монда шушындый күз яшьләре белән кеше әнине карый алмыйм дип елап утыра. Ягъни бу гыйбрәтле хәл. Ләкин бу кайчан була? Теге кешеләр аңладылар Аллаһны. Чөнки пәйгамбәребезнең сүзе бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, әни ул җәннәт ишеге диде. Я шуннан керәсең, я калдырасың диде. Ул синең ишеген. Әнигә изгелек кылсан, әтигә изгелек кылсан, ул сине җәннәткә алып керә торган ишеген. Шуңа күрә Абу Хурайра радияллаһу анху әнисе үлгәч елый. Нәрсәгә елыйсың дигәч, синең әниең изге кеше иде бит, ник елыйсың дигәч, әйтә, минем әнием җәннәткә алып керә торган бер ишек иде ди. Хәзер ул минем ябылды дип әйтә. Ягъни әнием үлеп китте һәм мин аңар изгелек кыла алмыйм дип, теге әлбәттә үлгәч дә генә изгелек кылып була, ләкин исән чакта кылу, аның хәер догасын алу. Шуңа күрә әти-әниләребез исән чагында аларга күбрәк изгелек кылырга, аларның хәер догасын алырга. Менә шуны белергә кирәк, хөрмәтле җәмәгать, без әти-әни догасы белән яшибез. Әти-әнинең хәер догасы белән яшибез. Алар безгә юлга чыгып киткәндә һәрвакытны хәер дога телиләр. Нинди генә булмасын син, барыбер әнинең йөрәгендә, әтинең йөрәгендә бала ул иң кадерле бәгырь җимеше булып тора. Һәм аны кеше кайчан аңлый? Үзенең баласы булгач. Менә бу тәрбияләү максатында тукталасым килә. Тәрбия дип әйттек. Әти-әни баланы тәрбияли. Аңар тәрбия бирергә тырыша, гыйлем бирергә тырыша, мәктәп тәрбияли баланы, хөкүмәт тәрбияли кешеләрне, акча биреп тора, кемнең эше юк, эш табырга булыша яки ярдәмнәр бирә. Ни өчен? Һәрбер тәрбиянең максаты бар. Чөнки син балаларын тәрбиялисен, алар кеше булсыннар дип, зур эшкә сиңа итагатьле булсыннар, яхшы ил кешеләре, алар дагын шушы дәүләткә хезмәт итсеннәр, дәүләткә гыйлемле кешеләр кирәк, институтларда укысыннар, гыйлемле кешеләр булсыннар дип алар максат итеп куялар, шулай бит? Ә безнең максатыбыз нәрсә? Аллаһ Раббыбыз безне ар-Рабб булгач, нәрсә өчен тәрбияли? Мусульман кеше өчен ул аңлашыла. Мусульман кеше өчен белә Аллаһ субхану ва тааля: "Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун". Кешеләрне һәм җеннәрне бар иттем нәрсә өчен? Үземә гыйбадәт кылсыннар өчен диде. Без Аллаһка гыйбадәт кылырга тиешлебез. Тагы бер аңлатма бирәм. Бу дөньяга безне Аллаһ тәрбияләп торгач, менә бу бөтен байлыклар безгә Аллаһ Тәгалә моны безгә биргәч, ул бездән аны сораячак. Һәм төп максат бар. Тиккә генә Аллаһ безне ашатып эчертеп ятмый. Без монда үзебезне яхшы яктан күрсәтергә, изге гамәлләр эшләргә тырышырга тиешлебез. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Афахасибтум аннама халакнакум абаса ва аннакум илейна ла турҗаун?" Сез уйлыйсызмы? Без сезне тиккә генә бар иттек, һәм сез кире кайтмассызмы дип уйлыйсызмы? Юк, без кире кайтачакбыз. Аллаһ Раббыбызга кайтачакбыз, һәм Аллаһ бездән хисап алачак. Менә шушыны аңлыйбыз. Ягъни Рабб булгач, Аллаһ безне тәрбияли һәм зур максат өчен. Һәм безгә кушкан әйберләр дә үзебезгә файда. Мәсәлән, теге коллык турында әйттек, мәсәлән, хуҗа кеше үзенең колына ул куша нәрсә өчен? Үзенә файда китерсеннәр өчен, шулай бит? Ул аны эшләтә үзенә файда китерсеннәр өчен. Ә Аллаһ юк. Монда әйтәсем килми, мәсәлән, Аллаһ безгә үзенә файда юк. Аллаһны мактаучылар күп. Аллаһның фәрештәләре һәрбер күктә, мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сыйфатлады, ягъни дүрт бармак саен бер фәрештә Аллаһны мактап тора, зикр итеп тора. Аллаһ мактауга мохтаҗ түгел. Аллаһны мактаучылар күп, ләкин без мохтаҗ. Без бу дөньяга килдек, Аллаһ безне үзебез өчен, безгә куша үзебез өчен намаз укырга. Үзебезгә файда булсын өчен намаз укуыбыз, ураза тотуыбыз, зәкәтләр бирүебез, изгелек, яхшы гамәлләр кылуыбыз үзебез өчен кирәк. Шуңа күрә менә бу Аллаһның тәрбиясе дәген безгә файда. Үзебезгә әйләнеп кайта. Әгәр дә чынлап тагын шушы Раббыбызны танысак, Раббыбыз Аллаһ дип әйтәбез икән, без үзебез мохтаҗбыз. Аллаһ Раббыбызга гыйбадәт кылуга без үзебез мохтаҗ. Чөнки намаз укыган кеше генә күңел тынычлыгын таба ала. Күңел рәхәтен таба ала. Бу дөньяда чөнки бит тән рәхәте генә түгел, күңел рәхәте бар. Аны башка әйбер белән алыштырып булмый. Менә без Аллаһны искә алабыз, Аллаһны зикр итәбез, күңелдә тынычлык табабыз. Һәм чынлап тагын, әгәр дә кеше шуны аңлап яшәсә, ул иншалла бу дөньяда бәхетле була һәм иншалла ахирәттә дә ул бәхетле була ала. Шуңа күрә менә шушы безнең динне аңлавыбыз, Аллаһны тануыбыз шуны аңлата, безнең үзебез өчен ул бик кирәк әйбер булып тора. Сез инде хәзер беләсез, тапшыруыбызда еш катнаша башлагач, шундый матур традициясе бар һәм матур сәхифәсе бар. Ул да булса ягез бер дога. Менә гаҗәеп дәрәҗәдә киң мәгълүмат, зур мәгълүмат алдык. Гаҗәеп дәрәҗәдә күңелләр нечкәрде менә шушы сүзләрне ишеткәч. Хәзер инде адәм баласының моннан соң аның матур бер дога ишетәсе килә. Ягез бер дога. Я Раббыбыз Аллаһ, син безнең хәлләребезне күрүчесең, син безнең хәлләребезне белүчесең. Син Ар-Рахман, Ар-Рахим, Әл-Мәлик. Син бөтен күркәм сыйфатларга, күркәм исемнәргә ия булган зат. Я Раббыбыз Алла, безнең хәлләребезне яхшыртсаң иде. Иманнарыбызны ныгытсаң иде. Безнең тормышларыбызга бәрәкәт бирче. Я Раббыбыз Алла, без әле хакыйкатьтә сиңа хакыйкый гыйбадәт кыла алмыйбыз. Я Раббыбыз Алла, әгәр дә син безне шушы хидияткә күндермәсән, без хидияткә күнә алмас идек. Барлык мактаулар барсы сиңа гына. Гомеребез буе хаклыкны аңлап, шушы гыйбадәт кирәклеген аңлап, сиңа хакыйкый дөрес гыйбадәт кылырга насыйп әйләсәң иде. Һәм безнең балаларыбызга тәүфик хидият бир. Үзебезгә тәүфик хидият бир. Тормышыбызга бәрәкәт бир. Илебезгә бәрәкәт бир. Җөмһүриятебезгә ныклыкны, тәртипне сакларга ярдәм ит. Безнең җитәкчеләребезгә тәүфик хидәят бир. Ислам динен дөрес итеп аңлап, аның матурлыгын, аның гүзәллеген аңлап, шушы дин буенча гамәл гыйбадәт кылырга насыйп кыл. Я Раббыбыз Алла, бу дөньяда яшәгәндә синең кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәп, ахыргы сулышларыбызны сулаганда ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расуллаһ кәлимәсе әйтеп, синең хозурыңа кайтып, вәгъдә иткән җәннәтләргә керергә насыйп кыл. Я Раббыбыз Алла, безнең үзебезгә әти-әниләребезгә, пәйгамбәребезнең шәфәгатенә ирешергә насыйп кыл. Я Раббыбыз Алла, безнең якыннарыбыз, кем әле сине һидәятеңә күммәгән, аларның күңелләренә дәген тәүфик һидәят бир. Аларга дагын шушы ислам нуры белән нурландыр. Үзебез исән чакта аларның намаз укыганнарын күреп, шатланырга насыйп кыл. Я Раббыбыз Алла, без шушында һәрберебез сиңа мохтаҗбыз. Һәм һәрберебезнең күңелебездә теләкләр бар. Һәрберебездә сиңа мөрәҗәгатьләр бар. Аларның һәрберсен син генә беләсең. Я Раббыбыз Алла, безгә нәрсә хәерле, шуларны иң хәерлесен безгә насыйп кыл. Һәм безгә нәрсә зыянлы, алардан безне читләштер. Я Раббыбыз Алла, җөмһүриятебезгә, динебезгә, мусульманнарга барсына дагын бәла казалардан, авыру сыркаулардан сакла. Безне төрле фетнәләрдән, ачлыклардан, бәла казалардан үзен сакла. Я Раббыбыз Алла, барчаларыбызга дагын дөньяда яшәп, дөнья бәхетен һәм ахирәт бәхетен насыйп кыл. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.